Ак күлмәктән кайтып баскан әнкәй. Ишек алды яшел чиремгә. Якыннары оҗмах кышларыннан сәлам юллый күрше күләнгә. Әйтә кебек, ярышып мал җыймагыз, дус яшәгез бергә гөрләтеп. Монда савап бары дуга кирәк, руахларга хөрмәт күрсәтеп. Каргыш, рәнҗеш ала күрмәгезсез, ислә, җиде буын барасы. Туган белән туган талашмасын, гынах җыеп адәм баласы. Сөйләмәгез гайбәт, сак булыгыз, йортыгызга хәрәм кермәсен. Ана йөрәгендә энә булма, оҗмах ишеген мәңге күрмәссең. Тормышта бит төрле чаклар була, гынаханы уйлап тормыйсың. Өйрәткәнне бер дә яратмыйча, үзеңнекен генә җырлыйсың. Кайчагында төшкә керәләр шул, күрәчәкне алдан кисәтеп. Аңлатырга тырышалар ахры, пәрдә ачып, бераз күрсәтеп.